Hayırlı күн исәмсез, хөрмәтле коллегалар һәм кунаклар. Без Тинчурин театрында Җилкәнчеләр спектакльнең премьерасына багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Фәнис Наил улы Мөсәгыйтов, театрның директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, шулай ук Туфан Рифулла Имаметдинов, Җилкәнчеләр спектакльнең режиссеры, театрның баш режиссеры, Ирек Галимулла улы Хафизов, Нуруддин ролен башкаручы, Татарстанның атказанган артисты һәм Артем Олег улы Пискунов, Батырхан ролен башкаручы Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты. Фәнис әфәнди, иң беренче булып сүз сезгә. Әлеге сезонда барлыгы ничә премьера чыкты, кайсы көнне сезон төгәлләнә һәм яңа сезонда нәрсәләр көтә тамашачыны? Хәерле көн. Безнең бу сезон инде бик токлыклы булды дип әйтим. Чөнки менә без әле санап бетердек 8 премьера. Чыгылган сезон ахырына, 8-нчесе менә 27 июльдә булачак Җилкәнчеләр спектакле. Бик тыгыз эш көннәре театрда, Аллага шөкер. Аллага шөкер, шулай булып торсын, эш булып торсын гел. Аннан соң планнар ягыннан да бик яхшы үтәлле планнар да, Пушкинский карта белән дә бик яхшы эшләдек. Гел юлда, гел йөреп туруда. Аннан соң бер спектакль безнең татар теле, сәхнә теле дигән спектакль Марат Гатович һәм аның комитет, ул җитәкләгән комитет ярдәмендә чыкты. Хәзерге вакытка инде 10,000 кеше, балалар карады ул спектакльне. Үзебезнең сәхнәдә дә бик күп спектакльләр булып торды. Бик нәрсә дип әйтим, яратып, килеп карый торган һәм төрле яклы спектакльләр. Җиңел спектакльләр дә бар, авыррак спектакльләр дә бар, форматы буенча икенче төрле спектакльләр һәм төрле режиссерлар куйган спектакльләр. Шуңа күрә безнең театрыбыз кайнап тора. Кайнап торды. Һаман да кайнап тора. Без инде сезонны 29 июньдә Яратам бетте китте спектакль ябачакбыз һәм 30 көнне пандемияларга хәтле булган гадәт буенча без аны яңартып биләргә барачакбыз инде. Биләргә барачакбыз, бөтен труппабыз, бөтен хезмәткәрләребез белән бергә. Шулай итеп сезонны ябарга уйлап торабыз һәм 9 августта безнең чыгалар отпускадан. Һәм анда да аларны эш көтеп тора инде. Хәзерге вакытта ук билгеләп куябыз, безнең бик күп кенә чыгаулар булачак, спектакльләр белән балаларга күрсәтү. Шунда әйтеп узасы килә, безнең июль аенда да театрыбыз туктап тормаячак. Бу анда төрле квизлар, экскурсиялар булып торачак атна сайын. Атнага берничә тапкыр. Менә бу туризм компаниялары белән сөйләшүләр һәм мәктәп яны лагерьлары белән сөйләшүләр бар. Театрыбыз эшләячәк июль аенда да. Һәм июль аенда безнең көтелә зур гына эшләр. Анда урындыкларыбызны алмаштырабыз, уңайлы урындыкларга һәм тәрҗемә аппаратурасы кайтачак, яңасы бик уңайлысы дип әйтик, бөтен кешегә дә җитә торган булып. Аннан соң сәхнә утлары алмашачак. Анда инде безнең тавыш аппаратуралары алмашачак. Һәм кайбер аппаратуралар, анда проекторлар дип әйтик, мөмкинлекләр күбәячәк безнең яхшы заманча спектакльләр куярга. Һәм нинди репертуар буласын инде аның Туфан Рифович әйтеп узыр. Алда нинди көтелә безнең премьералар. Һәм 15 сентябрьдә ачабыз, ләкин аңа хәтле без әле эшлибез. Әйткәнчә, 9 августтан без инде йөреп эшләячәкбез һәм 20 августта үзебездә бәйрәм алды спектакльләре булачак. Ул билетлар инде сатуда. Һәм
быйыл белгәнегезчә безнең 90 еллык, 90 еллык. Һәм ул 90 еллыкка без менә сөйләшеп тагы бер мөгез чыгарырга торабыз. Октябрь айларыннан башланыр инде, аның положениелары эшләнеп бетеп килә. Октябрь айларыннан безнең мәктәп яны театрлары шефлык итү буенча һәм аларны популярлаштыру һәм аларны күрсәтү буенча эшләр башланып китәчәк. Бу инде эшләр бара безнең күпмедер өлештә, ләкин бу яңадан бер сулыш булып, яңадан икенче төрле форматта башланачак. Без көн сайын мәктәп яны театрлары һәм семья театрлары безнең ике проект бергә барачак. Шушы мәктәп яны театрларының 15 минутлык үзекләре һәрберсе әзерләп киләчәкләр инде. Безнең спектакль, кичке спектакль алдыннан 1-2 сәгать алданрак алар үзләренең эшләрен күрсәтеп, безнең жюри әгъзалары аларны карап, көн сайын көнгә бер 4 театрныкы булырмы ул, күрсәтеп, форматын карап бетеребез, может быть, ул булыр 2 көнме анда 3 көнме мәктәп яны театры, 1 көнен булыр семья театры. Ахырдан шушы җиңүчеләре белән гала концерт ясаячакбыз, аларны сәхнәдә күрсәтеп һәм беренче, икенче, өченче урын алган урыннарны без инде үзебезнең шефлык калачакбыз ул театрларны. Ул театрлар белән бергә эшләячәкбез. Менә бу һәм инде 6 ноябрь көнне безнең 90 яшь театрга хәзерләнү бара. Бик күп кенә сюрпризлар бар. Ансын әйтеп бетермик. Инде репертуар турында безнең баш режиссер сөйләп узар. Oysa Tufan сүз сезгә репертуар турында да һәм әлеге спектакль турында да ул интерактив спектакль булып тәкъдим ителә, шул формат хакында да сөйләп узсагыз иде. Хәерле көннәр. Без бу спектакльне теге сәхнәдә уйныйбыз, шуңа күрә безнең теге декорацияларда, безнең тамашачы да улар үзләре сәхнәдә булачак инде. Алар актерлар янына бик якын булачак, теге 1 метрда якын уйныйлар инде, шуңа күрә аның уйнау ысулы инде теге бик кинога аша бетерергә тиеш инде, чөнки анда күпертеп уйнап булмый. Тамашачы инде бик якын була. Ни өчен теге, чөнки бу әсәрдә инде татар халкы турында сүз алып барыла һәм татар халкы безнең тамашачы инде күбесенчә инде үзе татар халкы. Безнең йөри инде, шуңа күрә алар турында да инде бу спектакль була. Чөнки бу милләт эшләре инде 100 ел элек дәвамында килә торган проблемалар. Анда менә шул спектакльдә инде күтәрелә. Шуңа күрә шундый форматны уйлап таптык инде. Һәм без инде безнең традиция буенча инде 15 сентябрьдә без ачылып җибәрәбез. Без ай былбылым спектакле белән ачырга телибез инде. Анда безнең өлкән актерлар уйный. Анда эшләп бетерергә уйлыйбыз инде. Анда вакытта тагыз инде, әмма безнең традиция шундый, ачып җибәрсәк 90 еллыкка безнең театрда күп еллар эшләгән кешеләр белән эшләсәк бу спектакльне дөресрәк булыр дип уйлыйм. Рәхмәт, Хамилә, 9 премьера хакында әйтелде. Тамашачы иң яратып йөри торган быелгы яңа премьераларны кайсыларын атар идегез? Һәм минемчә теге һәр спектакльнең үз тамашачысы була. Кайдыр җиңел спектакль, кайдыр теге уйла татарга спектакльләр, авыр спектакльләрдә, кайбер форматлары безнең балалар өчен дә инде бәләкәйләр өчен, аннары безнең татар теле, сәхнә теле, анда күбесенчә инде мәктәптә укучылар аларның безнең теге төп тамашачы инде ул
bu spектакльдә. Шуңа күрә төрле формат, төрле жанрда, шуңа күрә нинди жанрны, нинди форматны кеше яратса, тамашачы шунда йөри инде. Misal için bunu Feniz Efendi Bir gene bir üsteledim. Mında bit şundan da bu sahne tele spektakl ol. Şundan da ona tegi isimine gene qarap oylamasınlar. Ol bir kızık komediyaga da şagan әле ol. Onda balalar үзләрен хәзерге вакытта ничек укуларын ничек итеп күрәләр, менә читтән карап утыралар. Нинди кыланмышлары бар аларның, ничек итеп сөйләшәләр, ничек итеп төзәтәләр укытучылар белән, ничек сөйләшәләр. Менә шундый спектакль. Ул гел нидә, чыгып йөрүдә. Biz gel barıp koyabız ol spektaklde. Tarsam rayonlarında. Rayonlarında, avullarında degende, zorrak avullarda, mekteplerde koyabız, bunda Kozanda da koyabız, Şitkede çıkabız, Şuvaşı'yı, Mariyel, Elutağı çıkası vakitlarımızda. Şuna göre de şağıştırı, mene bu spektakle köp iriler, mene mınısın yaratalar deyip eğitip bulmayı. Allah'a şükür, mene hazır eğiti alam, biz indi yıllık planını ötedik. Hazırki vakitte. Arttırıp ötediniz mi ya bulmasa 100% ötediniz mi? Менә хәзерге вакытка biz yıllık planны үтәдек. Әле ярты ел узган. Шуңа күрә ул үтәләчәк 200%-ка дигән сүз. Anlaşıldı. Шуңа күрә менә үзегез шундан гына аңлагыз, әйе, чыннан да кайбер спектакльне күбрәк куясың, кайбер спектакльне әзрәк куясың. Кайберсендә спектакльгә теге җиңел спектакль яратканнар килә, кайберсенә уйлаучылар килә. Шуңа күрә Аллага шөкер, bütün спектакльләребездә теләп киләләр. Теге кешене куып китереп нитмибез. Җимибез, аның була дөрес, кыш көне күбрәк йөриләр спектакльләргә, җәй көне әзрәк йөриләр спектакльләргә. Ул ягы да бар, аннан соң администраторлар карыйлар инде бу туристлар белән дәшиләр. Аннан соң әле безнең квестлар бар, аннан соң бар безнең экскурсиялар. Шуңа күрә бөтенесе бергә үрелеп бара, Аллага шөкер, тамашачы буенча безнең теге артык зур проблемаларыбыз бар дип әйтә алмыйм. Рәхмәт. Ирек сүз сезгә, бу бит инде җилкәнселәр гомумән ул классика санала. Менә төп рольне башкаручы буларак ул драматик характер ала дип язылган пресс-релизда әлеге пьеса. Менә шул хакта бераз гына сөйләп үтсәгез иде. Үзегезнең роль һәм аның бәлки сәхнәдә куелышы. Микрофон. Xeyirli gün isəmisiz. Bu bit indi Karim Tinçuri'nin ulmas əsərlərinin birisi. Bu spektakl bizim teatrda bardı. Hem biz аңа яңадан кире әйләнеп кайттык. Hem kire әйләнеп кайту ялгыш булмагандыр дип уйлыйм. Чөнки бу әсәр бүгенге көн вазгыятьләренә дә бик кагыла. Инде үземнең образга килгәндә, баш режиссерга рәхмәт, миңа шундый роль шанс тапшырган өчен. Элегрәк вакытларда менә инде безнең мин уйнаган рольне Хәлил абый Махмутов башкарган булган. Мин ул вакытта үзем дә театрда эшли идем, әмма ләкин ул вакытта үзем уйнамадым ул спектакльдә. Менә бүгенге көндә инде хәзер шундый роль биргәч, бу монда үзебезнең элеккеге татар зыялыларын, татар бойларының нинди эшләр башкарып йөргәнен күрерсез. Тормыш булгач, үзегез беләсез, һәркемнең дә бармагы үзенә кәкре, һәркем дә үз мәнфәгатьләрен кайгырта. Туфан Рифович әйтеп китте инде, бу барысы да безнең тамашачыбыз да, без дә барыбыз да сәхнәдә булабыз. Шуңа күрә рәхәтләнеп 27-се көнне күзгә күз карашып, барлык булган проблемаларны шишербез. Чынлап та арайрак булмаячак. Шуңа күрә сез инде безнең уеннарның ничек уйнаганнарны шандырып уйныйбызмы, барысында үзегезнең күз алдыгызда булыр. Килерсез, күрерсез, аннан үзегезнең вердиктыгызны чыгарырсыз. Рәхмәт. Матур киемнәр киеп килегез дип әйтәсез, килә сәхнәдә менәчәксез. Сәхнәдә үзегез дә бергә шунда кушылып уйнарсыз. Сәхнәгә генә түгел, сәхнәнең кыл уртасына, кругка.
Емсіз киім келіп келесі түгіл демек. Рахмет, Артем, түп рөліні башқарушы Батырхан боларақ. Мен желкенсілер бетінде 2016-18 жылдарда Камал театрында қойылды. Міне сен башқарушақ Батырхан рөлі нәрсесі білен ойрылып тұра, нәрсесі білен өзге. Bütün sırlarında hoşaz kelme bitin deysемсіз. Олайда, аны ашмастан қосамында келесі де түгіл. Ғаумен желкенсізлер Ерегау айтайын де бұл büyük eser Tinçürün'ün en güçlü piyasalarının birisi her vakitte da aktual. Çünkü millet probleması kişinin türlü tarihi vakıgalarga köpmedir derecede baş iyüğü hem baş imeği yılgağa karşı yüzüğü yaki yılga boylap ağıp baruları turunda. Çünkü millet Tatar halkına millet probleması her vakitte da birinci orunda turdu. Mında o bigirek taşılgan. Lakin jelkensizlerini türlü janrda koyup bula. Ansında aytırga kerek bu rejissörler hem aktörler için tüpsüz koyu. Mında mena kalsa yıllar boyu kazanırga bula bu eserde hem türlü birler kazıp çıkarırga bula. Aynen türlü fikirler var. O eser bir aşığış rəvişdə yazılgan hem Tinçürün'ün özünün ömrü de şu eserler arkasında şulay üzülüp gitmedim degen fikirler de var. Çünkü bir aşık etip bir yaktan bir aşık etip yaza kimnin gayipli kimnin gayipsiz ekanin, ikinci yaktan bir yaşırıp yaza aslında bizge kızık nerse yaşırganin. Tufan Efendi uzunca kure Kamal teatrında özünçe gidip bütün türlü gidip koyganları bizde koyulganın indi biz qarıya almadık o vakitte okurga da kirmegen yalgışmasam benim obrazga kelgende bu yaşlar intelligentlar şuşu halk için millet için til için nindidir işler başkarırga tilep nilerdir maytarırga tilep milletin yüzün aşırıga tilep yürgen kişiler alar indi anda bir gene obraz bolsa da anda kişiler bir köp bolganlar şularның yazmışı baş siz buna İrek abi baş rol başkarucu ya Batırhan manda Nuruddin manda Mizbah manda anda ikinci plandagı roller yok. Hemen jelkensizler eserinde yok andı rol. Anda her obraz halkının bir plastını korsete. Kimdir alıp satarlar, kimlerdir min etkençe intelligentlar, kimlerdir özünün şahsi problemlerini hal etüşler, kim gadi halk problemasını silevüşe. Anda bar nersede var. Kiligiz, kurigiz neticeler çıkarırsınız. Рахмет. Алайда сирлерни ошып битирмедигиз. Hürmetli kollegalar, sizning so'rovlarga ko'shik rahim etib. Sahna. Hayırlı gün, benim ismim Alsu, Sahna jurnalından Tufan Rifovich eserinin janrın tügeleştirip ötesim kelem, klasik eser. Interaktif deb berilgan interaktif elementlarini de aytib ketdingiz. Ul tomoshachining sahnada o'tiruvi bilan gina cheklanmaydir betinde. Artistlar ni ravishli tomoshachi bilan kontaktga kirishak, interaktif bilan nishik ez bo'lsa da oshib jiberigizali. Anladım. İnteraktif ул да берничә юл белән барырга мөмкин интерактив әйберендә. Ул сүз белән дә теге тамашачыны катнаштырып, яки теге ул декорация элементы һәм теге булырга мөмкин һәм теге актерларда тамашачыга сораулар бирәләр инде, аннары йөриләр дә, алар бит анда акча җыялар, менә пьесаны карагач, анда Мизбах шундай әйбер әйтә, безне генә сорга димәгән, сез дә акча бирегез дип. Теге алар ремарка буенча тамашачыдан акча җыялар.
менә без сәхнәдә булсак, алар менә тамашачылар залда булса, аны җир авыррак теге син теге условный пространстводан чыгасың да, теге тамашачылар пространствосына керәсең. Монда алар бергә булалар, анда декорациялар ошаган теге утырган пространство инде кайда алар утыралар, алар вокзалга ошаган, алар үзләре җилкәнсезләр, алар бер шәһәрдән икенче шәһәргә китәләр инде. Менә шуңа күрә теге алар вокзалда көтеп торучылар шикелле була инде. Шуңа күрә менә мондый форматта эшлибез. Турбан җибеш акча җыябыз димәгез инде, бит тамашачы бөтенләй килмәс. Минем менә бераз гына башка сорау иде, җыелган акча кая китә? Безгә уйнаучылар. Милләткә. Алар милләт өчен җыялар. Алар бит шулай дип әйтә анда, милләткә дип җыялар. Милләт өчен. Аннан соң тагы бер нәрсә өстә булыр идем. Монда теге ул сер түгел, сәхнәдә узган спектакль һәм тамашачы залында утырган вакытта теге bütün rekvizitlарны ошаган итеп кенә алалар инде. Күбрәк ошатыбрак ясыйлар. Ә монда менә даже пистолетлары, ниләре бөтенесе оригинал булырга тиеш, үзе шикелле булырга тиеш. Шинилләр яңадан шушы вакытка туры китереп, шундый материалдан тегеләргә тиеш. Һәм менә шундый нечкәлекләр бөтенесе дә исәпкә алынган. Чөнки халык аны тотып та карый ала торган кул сузым дәрәҗәсендә утырачаклар. Хөрмәтле спикерлар, без аңладык, матур итеп киенеп килергә кирәк, чөнки сәхнәгә менү ихтималы бар. Акча белән килергә кирәк, чөнки акча һәм анда ниндидер ату кораллары булачак. Юк, әйтер идек, әйтәсе килә әле, менә шушы вакытка туры китереп киенеп килсәләр, тагы да әйбәтрәк булыр иде. Әле ул вакытта акчаны да табып килсәгез, гаибәт була. Ләкин алсы мөмкин түгел. Бик кызык булыр. Юк, акчасы ул вакытта кирәк түгел. Хәзергесе кирәк. Башка валютада булса да, мөгаен, куркыныч түгелдер. Рәхмәт, тагын сорау бар иде Татар-информ. Biraz gana devam edip, Tatar-информ Клевса Ибрахимова, bütün тамашачы сәхнәдә буламы? Әллә инде шул залда да буламы? Юк, бөтенесе сәхнәдә. Бөтенесе сәхнәдә. Бер спектакльгә максимум ничә тамашачы килә Менә ала? әйтеп, хәзер теге ничегрәк күз алдына китерерсез инде. Бөтенесе сәхнәдә һәм үзенчәлекле бер кабинетта дип әйтеп булмый инде. Зур бер арена шикелле ясалган, анда ике ишектән генә керәсез әле тамашачылар. Һәм шунда кирип ярым ай рәвешендә утырачаксыз. Ике яктадан. Ул бөтенләй белән бергә түгәрәк барлыкка китерә. Һәм сез шул түгәрәк эчендә, әйтеп узмыйк инде, яра, бөтенесен ул аннан соң ни булачак? Ул сюрприз әле ул. Сезнең өчен килгәч, үзегезне 5-дымы, 7-ды дип әйтәләрме, шундый аттракциондагы шикелле хис итәчәксез. Алайда менә спектакльгә максимум ничә тамашачы кабул итәсез? 60 тамашачы дип торабыз, шуңа күрә 80 булырдыр. ул ничек? Анда айрым утыра торган урыннар юк. Анда скамья формасында ясалган ул. Шуңа күрә әз генә кысылалар, әз генә җәйеләләр. Ул вокзалдагы шикелле. Вокзал. Сез вокзал дисез, әминем өчен бу мәҗлес ашы кебек менә бүгенге көндә күз алдына килә. Юк, мәҗлес акча җыела, матур киенгән. Мәҗлес ашына дип әзерләнеп килә күрмәгез тагы. Теге килеп кергәч бүтәнәй бер күрәчәксез. Ошау булмый. Шуңа күрә юлга әзерләнеп килгән шикелле килегез. Аңлашылды, рәхмәт. Тагын сораулар булса, Татар-информ. Менә спектакль бит инде башта премьера май ахырына дип планлаштырылган иде дип хәтерлимәйем, ул ни сәбәпле менә күчте бераз сроклар. Беләсезме, хәзерге вакытта менә без быел артистлар сабан туенда уздырмый калдырдык, дөресен әйткәндә. Шул хәтле тыгыз быел безнең бит премьералар да бик күп чыкты. Аннан соң bütün мероприятиялар, әлбәттә бит артистлар монда гына түгел, анда менә Туфан Рифович үзе дә Горький плюска әле ул чыгарга туры килде аңа, анда фестиваль шикелле әйбер ясаганнар. Шул хәтле тыгыз, шуңа күрә без утырып уйладык та, әз генә соңрак чыгарыбыз, ләкин теге ашык-пошык итеп түгел дип уйладык инде. Хәтергә менә быел гына безнең январ аеннан
июнь айына кадәр 6 спектакль. Үзегез уйлап карагыз, ай сайын бер спектакль дигән сүз ул. Гомумән, узак итеп эшләгән вакытларда 6 ай чыгаралар спектакль. Менә чагыштырып карагыз. Шуңа күрә аның сәбәпләре шул. Тагын сораулар булса, рәхим итеп, хөрмәтле коллегалар. Иде сора. Сұрайым әлі. Қайырлы күннәр, Эльвира Шакирова, Шахри Қозан. Ирек сұрау сиңа. Нуртдин белән Ирек арасында нинди охшашлыклар бар? Нуретдин күбрәк итеп языла. Ирек Туфан ишетелмәслеге әйтеп, милләткә охшаш ясыз диде, шуны ишеттем. Нәрсә дидегез? Милләткә охшаш ю турында әйтте нәрсә. Milletке окшажыялар, ирекке окшажымыйлар бит. Bütün oyun var şunda. Холыкларыгыз турында. Аңладым, мин шаярып кына әйтәм. Монда бит инде Кәрим Тинчурин язган татар зыялыларын. Шынлыкта да алар нык зыялылар, алар бит зур фабрикалар, заводлар тутканнар, алар күп кенә кибетләр тутканнар. Алар шуннан да бик нык бай булганнар. Мин бай, но ул хәллек түгел әле. Валла берсем бу җилкән сүзләрне чыгаргачтан бәлки байып китәрбез тагында. Кибетләр тотуын тотмыйбыз, но характерлар буенча характер бәлки миндә Нуретдиннең характеры бардыр, иректә юктыр дип әйтә алмыйм. Мин тормышта булай сөйкемле генә күренсәм дә усаллыгым бар. Усаллана да беләм. Син анда беләсеңдер. Тагын нәрсә дип әйтим. Вроде бетте. Сулама. Ну, килеп карап чагыштырасыз инде. Кил син. Кара. Аннан соң ул безнең сәхнәгә менеп, менә спектакль куеласы җиргә килеп кергәч, әйткәнемчә анда ике генә ишектән керәләр. Ул ишекләр спектакль бетмичә ачылмый. Антракт кыда. Юк, куябыз да чыгармыйбыз. Шуңа күрә килсин, Эльвира. Килеп кара. Тагын сорауларыгыз булса, хөрмәтле. Ул көнне безнең ике спектакль була, гафу итегез, сан иш белдердем. Ул безнең көндез һәм кич булачак. Мин дә шуны әйтмәкче инде. Микрофон кобызы безнең карашыбыз. Аннан соң беләсезме, менә анда килгән кеше, ул спектакльгә килгән кеше. Үзен менә шушы сәхнә атмосферасына сеңдерәчәк. Ул аны ничек итеп менә ул пәрдәләр төшә, ничек менәләр алар, ничек итеп түгәрәгә әйләнә сәхнәнең. Алар аны басып карап, тотып карап диярлек үзләре шуңа чумып беләчәкләр һәм артистларның хезмәтенең нинди катлаулы һәм авыр икәнен шунда тоячаклар. Шушы сәхнә тузаны белән бергә. Рәхмәт. Өстәп әйтер сүзләрегез булса, хөрмәтле спикерлар, рәхим итеп, безнең әле берничә генә минут вакытыбыз калып бара. Булмаган очракта сезгә төшәм 27 июнь көнне көндезге сәгать 13:00-да һәм 18:30-да җилкәнсезләр спектаклен тәкъдим итә Тинчурин театры. Шушы көнне ике вакытта килеп карау мөмкинлеге бар. Рәхим итеп. Аллага шөкер, менә сүзне җөпләп шуны гына әйтәсе килә. Быел бик уңышлы сезон булды. Эшләдек, җигелеп эшләдек. Һәм театрыбызны чыннан да тамашачыбыз яратып йөрде. Залларыбыз тулы булды. Моны чын-чынлап әйтәм, ихластан әйтәм. Чөнки артист кешегә тамаша заллары тулы булу ул бик зур рәхәт. Буш залга уйнаганчы бит инде безнең тулы залга уйнавы икеләтә рәхәт. Алла бирсә, менә алда зур 90 яшьлек юбилейбыз тора. Исән сау, матур иттереп уздырырга язсын. Җәй көне ял итеп килеп, яңадан үзебезнең яраткан тамашачыбыз белән көз көне матур итеп күрешергә язсын. Аннан шуны әйтәсе килә, менә артистлар зал тулы булганга, чыннан да ул уйнарга да күңеллерәк бирелеп уйныйсың дигәндәй, үзеңнең торышың икенче төрле һәм тулы зал булган вакытта аның кереме дә тулырак була.
Шуңа күрә без декабрь айында быел беренче тапкыр дип әйтсәм дә ялгышмамын, 13-нче зарплатаны да түләдек. Амин диясе келе сіздің ол сөзіңізге болсын. Хөрмәтле килгән кунаклар, сезгә рәхмәт. Демәк, 27 июнь көнне Кәрим Тинчурин исемендәге театрда Җилкәнсезләр спектакленең премьерасында очрашканчыга кадәр дип матбугат конференциясын шуның белән тәмамлыйбыз. Барчагызга да хәерле, уңышлы көннәр.